Безнең коллектив Татмедиа, Татарстан журналистлары арасындагы иң көчле журналист Радик китте арабыздан. Хөрмәтле һәм тыйнак һәм менә татар журналистикада аның кадәр кеше бар мөмкин. Туплап торды бөтен яшьләрне, этәреп торды һәм менә иң гөрләп торган чаклары дип тә әйтсәм артык булмас, шул елларда Татфак беренче алдынгы урыннарны аладыр я төрле фестивальләрдә, студ весналар кебек шундый зур чараларда уник залларын гөрләтеп торадыр як. Профессионал итеп кенә эштә һәм бик сабыр. Кызганыч, ул үзенең докторлык диссертациясен яклый алмады. Әмма ул галим, зур галим булып, бәлки ул юнәлештән китә алган булыр иде. Лә иләһә илляллаһу Мухаммәд Рәсүлаллаһу, лә иләһә илляллаһу Мухаммәд Рәсүлаллаһу, лә иләһә илляллаһу.